Юхиди хәбәр итә, түбән камалар ешрак таптала башлаган. Олы көн якынлаша. Кейләр манабыз. Римчиктен. Пасхы ясыйбыз. Якшәмбе православий динен татучылар Пасхы бәйрәмен каршылашак. Халыклар дуслыгы балалар бакчасыннан башлана. Түбән Камада региональ семинар үтте. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина. Хәерле кич. Православий динен тотучылар өчен Пасха, ягъни Олы көн якынлаша. Әлеге бәйрәм язгы көн төн тигезләнүгә, һавадагы айның торышына карап төрлечә. 4 апрельдән 8 май араларында бәйрәм ителә. Быел ул 16 апрельгә туры килә. Димәк, якшәмбе табыннар мулдан булачак. Иртә белән инде бөтенебездә коймак, һәр кемнең өендә коймак исе. Коймак пешерәбез. Токмашлы аш, пирог пешерү. Әлеге исемлекле тагын кулич йомыркалар белән дәвам итәргә була. Анна апа безнең шу төркеменә Пасха көнне әзерләнәчәк ризыклар турында сөйли. Мөхтәрәм яшьтә булса да, бу елда уразаны калдырмаган. Пасха бәйрәменә инде йорт җирләрне җыештырган. Олы көнгә кунакларны кабул итәргә әзер дияргә була. Көнне ул төнне кемне бер кемнең дә ишеге ябык булырга тиеш түгел. Ул төнне Иисус Христос килеп инде өйгә аруланып йөри булып чыга инде. 16 апрельдә православий динен тотучылар Пасха бәйрәмен каршы алачак. Олы көннең гадәте буенча кешеләр манган йомыркалар өләшә. Бу гамәл изге Мария Магдалинадан калган диләр. Бүләккә бигрәк тә кызыл төстәге йомырка бирелә. Чөнки изге Мария әйткәнчә, кабык эчендәге йомыркадан тормыш туган кебек, үлем йорты булган табуттан Христос та терелеп торган. Кейләр манабыз. Римчиктен. Пасха ясыйбыз. Пасха әйбәт булсын өчен башта теләк итәргә кирәк. Теләк иткәч, бүтән эш уна. Хөрмәтле Түбән Камалылар, без сезне Олы көн бәйрәменә чакырып калабыз. Безнең теләкләребезне дә кабул итеп, безнең туганнарыбызга да үзебезгә үзенең дәүләтен индерсен. Якшәмбе төненә каршы шәһәр һәм районның барлык чиркәүләрендә Олы көн уңайыннан келәүләр узачак. 15 апрель көнне автовокзалдан алып, Олы Афанас чиркәүенә төнге 12 яртыга кадәр автобуслар йөриячәк. 16 апрель көнне төнге 2-дән алып 4 яртыга кадәр алар кешеләрне шәһәргә алып кайтачак. Җәяүләрнең юл хәрәкәтләрендә зыян күрү очракларының күп булуы зур борчы уята ди юхиди хезмәткәрләре. Әйтик, ел башында гына машина тәгәрмәчасына 20 кеше эләккән. Шуңа да җәяүләр кишү акциясе барышында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автомобиль юлларында җәяүләргә өстенлек бирү кагыйдәләренең үтәлүенә аеруча игътибар итәчәкләр. Билгеле Түбән Камалылар үзләре дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә тиеш. Иртәгәдән юлларда йөк машиналары өчен чикләүләр кертелә. Шуңа да авыр йөк машиналарына махсус рөхсәт алырга кирәк. Аны Татарстан Республикасы Дәүләт хезмәте сайты аша да башкарып була. Чикләү азык-төлек, терлек, дару, ашлама, йөк күтәрүчәнлеге 16 тоннага кадәр булган ягулык ташучы автомобильләргә кагылмый. Тәртип бозучыларга 10 мең сумга кадәр штраф яный. Аларны 6 айга кадәр машина тотаныклыгыннан да мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Чикләүләр 14 майга кадәр гамәлдә була. Милләтләр дуслыгы балалар бакчасыннан башлана. Түбән Каманың 83 мәктәпкә шәмәгариф учреждениесында нәниләрне халкыбызның гырыф гадәтләреннән кала башкорт, чуваш, мари йолалары белән дә таныштыралар. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан бүген әлеге бакчада региональ семинар үтте. Чарада Яршалы, Зәй һәм Алабуга балалар бакчалары тәрбиячеләре катнашты. Чараны карга буткасы дигән бәйрәм белән ачып җибәрергә булалар. Балалар монда җырлар, шигырьләр, табышмаклар сөйләп, кунакларны шаккаттыра. Тәрбиячеләр шулай ук балаларга башкорт, чуваш, мари халыкларының гореф-гадәтләре белән таныштыралар икән. Чөнки Түбән Кама күп милләтле шәһәр. Биредә 50-гә якын милләт вәкилләре дустату яши. Семинарда төрле халык җырлары һәм биюләре башкарыла.
балаларыңыз бик матур жарлай. Бик матур дейлер балаларыңыз. Бик сәнгатлы итеп шигер сөйлейләр. Менә бу чиста саф татар телендә аларның сөйләшүләре безгә читтәге бакчаларда бәлки яңалык кебек. Семинарда Яршаулы, Зәй һәм Алабуга балалар бакчаларыннан тәрбиячеләр катнаша. Алар тәҗрибә уртаклашу максатыннан мастер-класслар үткәреп, үзләре белән дидактик уеннар да алып киләләр. Менә хәзер инде бүгенге көндә безнең башка шәһәрләрдән килгән тәрбиячеләр, педагоглар, үзебезнең балалар бакчасы педагоглары ничек бу эшне алар алып баралар, нинди милләтләр белән алар таныштыралар, ничек таныштыралар, бүген шул турыда сөйләделәр. Һәм бу эшнең нәтиҗәсе булып инде мин тәҗрибәне тарату, туплау, тәҗрибә алу һәм үзебезнең эштә кулланырга тирәк булып тора дип ышанып калам менә бүгенге эшебезне. Региональ семинарны 83-нче балалар бакчасында үткәрелүе очраклы түгел. Чөнки әлеге мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе милли тәрбия бирү буенча Татарстанда бердән-бер төп мәйданчык булып тора. Әйтергә кирәк, балаларның 80% бакчадан соң татар гимназиясына укырга керәләр. Илнар Нурәхмәтов, Рафаил Ракипов, НТР яңалыклары. Шушы көннәрдә Казанда Бөтендөнья татар хатын-кызлары җыены үтә. Быел форумда Татарстанның 43 районыннан, Россиянең 65 төбәгеннән һәм чит илләрдән 500-гә якын вәкил катнаша. Иң элек кунакларга Татарстан районнарына сәяхәт оештырыла. Шулай делегатлар кичә Биектау район җирлегендә үтүче күп санлы чараларда катнаштылар. Алар район мәдәният үзәгендә әзерләнгән күргәзмә белән танышып, бишек туе композициясен тамаша кылдылар. Бүгенгә пленар утырыш билгеленген. Әлеге шарада Түбән Камадан 2 делегат катнаша. Без алар белән элемтәгә чыгып, хис кичерешләре белән уртаклашуларын сорадык. Төрле төбәкләрдән килгәннәр, менә Нью-Йорк, Америкадан хатын бик актив хатын ханым белән таныштык. Мариэлдан, Башкириядан, Киргизиядан, Казахстаннан килгәннәр, төрле төбәкләрдән алар белән без таныштык, телефоннар белән аралашырбыз. Киләчәктә дидек, татар телен беләләр дип әйтәсе килмәй. Ничектер сообщество сөйләшмиләр. Бик әйткәч башта карыйлар, теге бизләренчә тәрҗемә итәләр, сораулар бик күп бирәләр, нинди кайсы бер сүзләрне аңлап та бетермиләр. Менә Америкадан ничектер әзрәк авыррак сөйләшә. Аңа карамастан без сорадык, ничек анда сезнең менә Америкада тормышыгыз? Шул ук инде, но әзрәктер чаралар әзрәк аерыла. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар Татар дөньясы рубрикасында. Санкт-Петербургта София Тіляшеваның «Жерсету» исемле тігілген картиналар көргәзмәсе ашылды. Аның ішләрендә көпшілік орынны табиғат көрінішләрі, шәшкә букетлары түрлі сәхнеләштірілген образлар ола. Казахстан қаласында бүйік татар шағырын иске алашақлар. Астана шахарында 21 апрель күнінде Габдулла Тоқай күні узашақ. Шараға Казахстан һәм Татарстан язушылар бірлігі вәкілләрі келуі күтіле. Татарстан йөзүчесе Александр Красных 800 метр орага ирекле ысул белән йөзүдә Россия чемпионы булып танылды. Әлеге Россия чемпионатында бүгелмәле бу көннәрдә 400 метр орага ирекле ысул белән йөзүдә чемпион исемен яулаган иде инде. Ә кичә Татарстанның ират йөзүчеләре 200 метр орага эстафетада җиңүче булды. Команда составында Александр Красныхтан тыш Эрнест Максумов, Григорий Тарасевич һәм Эмиль Мөхәммәтҗанов та бар иде. Бүгенге менә шулар. Мин Гүлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Ялларыгыз хәерле үтсен. 15 апрельдә Түбән Камада көне буе яңгыр явачак дип фаразлы синоптиклар. Көндез температура 7 градус җылы булса, төндә 1 градуска кадәр суытачак. Якшәмбедә яңгыр көтелә. Һава торышы нинди булуга карамастан, кәйфләрегез күтәренке булсын. Thank you.